Быйыл Татарстанлылар берген уртача ришват күләме 400 меңгә җиткән. Направленных в суд всего в текущем году таких 308, рост по сравнению с прошлым годом составил 42%. Оборону заказын үтәгәндә, илкүләм проектларны тормышка ашырганда, җитәкче булып эшләгәндә миллионнар үзләштерәләр. Сумма контракта 1 200 000. Иң гаугалы ришватчылык очраклары хакында Рүзәл Шарипов. Илдә препаратлар җитештерүче даруханәләр эше яңартылырмы? Мин индивидуальный рецепт буенча тынычландыра торган микстура ясадым. Бүген Татарстанда җитештерү күләмен 3 тапкырга арттыру мөмкинлеге бар, ләкин табиблар рецепт язарга ашыкмый. Бөтен табиблар белән күбрәк эшләү кирәк. Даруханәләрнең берсендә эш барышын Алия Сабирова күзәтте. Bir станокта робот 10 кешене алыштыра, икенчесе секунд эчендә катлаулы деталь кисә, өченчесен Антарктидада да сорыйлар. Казанда металл эшкәртү буенча форум башланды. Фрезерный станок уникаль то что аның роботы бар и детальләрне үзе ала, үзе куя. Татарстанда кайчан станоклар җитештерү үзәге эшли башлаячак? Тулырак Инзилә Хусейнова. Хәзер булган радиосын тыңлап кына түгел, Full HD форматында карап та булачак. Кайтаралым инде, кайтаралым, синең миңа гашык карашы. Студиядәге 4 камера артистлар һәм алып баручыларның эмоцияләренә, тавышына игътибар итеп төрле яклардан яздырта. Монда инде хәзер башкачарак дип әйтергә кирәк, монда көндә матур яңа күлмәк киеп килергә кирәк инде. Үзгәрешләрне Лиана Бәхтиева күрде. Бу хакта алдагы ярты сәгатьтә Татарстан хәбәрләрендә сөйләрбез исәмсез. Чәршәмбе көн вакыйгалары белән мин Люциана Тфулина таныштырам. Кайгылы хәбәр. Бер тәүлек элек әйләнеп капланган ашыгыч ярдәм машинасына утырган 79 яшьлек пациентның бүген гомере өзелгән. Ул Яшелүзәнең проект конструктор заводының баш конструкторы Виктор Кашкин була. Авария Казанда килеп чыккан иде. Ашыгыч ярдәм машинасы авыруны Яшелүзәннән Казанга алып барган вакытта әйләнеп каплана. Ул утларын кабызып светофорның кызыл төсенә юл чатына чыга. Шул вакытта яшелгә кузгалган Лада Грант автомобиле аның янына килеп керә. 5 кеше зыян күреп хастаханәгә эләкте. Виктор Кашкин авыр хәлдә була. Табиблар аның гомерен саклап калу өчен көрәшкән, әмма коткара алмыйлар. Бүген Казанда Молдовадан килгән 3 кешегә хөкем карары чыгардылар. Аларны кеше урлап сатуда һәм йөри алмаган инвалидларны кол урынына файдалануда гаеплиләр. Карарны Совет районы судында игълан иттеләр. Виолетта Лападату, Владимир Ибрян һәм Мария Заррена тулайм алганда 25 ел гайрикләреннән мәхрүм иттеләр. Җинаять эше материаллары буенча аларның вакыйгый гамәлләре 2020 елда башлана. Казан, Уфа, Самара һәм Владивостокта 4 инвалидны хәрбиләрчә киендереп ветераннар дип шәһәр урамнарында хәер сорашырга мәҗбүр иткәннәр. Эшләгән акчаларын алганнар. Суд аларны гаепле дип тапты һәм һәммәсенә срок билгеләде. Шул ук вакытта адвокатлары хөкем карары белән килешми. Алар үзләренең гаепләрен тануда кирәклек юк. Чөнки алар җинаять эшләмәгәннәр. Алар бу инвалидларга квартира, ошау, уход ясаганнар, һәммә шуннан чыгып тегеләр эшләгән акчаның бер частын биреп барганнар буларга. Апшак ясаганнар инде. Быел Татарстанда бирелгән ришвәтнең уртача күләме 100 мең сумга кыйммәтләнгән һәм 377 мең сумга җиткән. Ул аеруча зур ришвәт булып санала. Әмма бу юлы ул алучы бирүчеләрнең артуына бәйле түгел. Октаныш белән Тукай районнарының элеккеге башлыкларына карата ачылган җинаять эшләрендәге соннар сумманы кинсәт күтәрә. Быел республикада 193 кеше ришвәт биргән, шуларның 173-е аны алган дип исәплиләр. Ел сайын 1000ләп җинаять эше кузгатыла. Берәүләре күрсәтелмәгән хезмәт өчен акча ала, икенчеләре бюджеттан бүлеп бирелгәнне үз файдасына куллана. Миллионнар үзләштерүчеләр хакында Рүзәл Шарипов. Сумма контракта 1 200 000. Из этой суммы похищен 1 000 000. Быйыл Казанның кадетлар интернат мәктәбендә ачыкланган гаугалы хокук бузу очрагы. Онда тимер шкафлар сатып алганнар. Әмма подрядчы оешма килешү буенча түләнгән акчаның 200 меңен генә тота. 1 миллионын үзләрендә калдыралар. Сумманың 84%-ын үзләштергән дигән сүз. Республикада ел башыннан ришвәтчелек белән бәйле 972 хокук бузу очрагы ачыкланган. Казан, Ярчаллы, Яшелүзән, Түбән Кама, Әлмәт районнарында күп тотылалар. Темы как здравоохранение и предоставление социальных услуг, образование,
Сәламәтлек саклау, халыкка социаль хезмәт күрсәтү, мәгариф тармакларында ришвәтчелек очраклары күп ачыклана. Ни өчен табиблар белән укытучыларга гел бәйләнәбез дип сорыйлар. Әмма кайберләрендә 140 тапкыр ришвәт алган очраклар бар. Район мәгариф идарәләрендә дә бюджет акчасын урлыйлар. Анда болай да аз сумма бүлеп бирелә бит. Дәүләт оборона заказын үтәгәндә тотылучылар бар. Товарга бәяне законсыз рәвештә күтәреп, 13 миллион сум акча үзләштерелгән. Идарәче компания вәкилләре Водоканал, Татэнерго, Казэнергога тапшырабыз дип халыктан акча җыйган. Әмма эш башкарылмаган. Нәтиҗәдә 3 җинаять эше кузгатыла. Хәзер тикшерү комитетында ришвәтчелек буенча 700 җинаять эше карала. Бу узган елдан 13%-ка күбрәк. Татарстанда илкүләм проектларны тормышка ашырганда да ришвәтчелек очраклары арткан. Мисал өчен, быел 40 җинаять эше кузгатылган. Узган ел 9 гына булган. Шул ук вакытта судка барып җиткән эшләр күләме дә бу тармакта 9 тапкырга күбәйгән. Быел дәүләт органнарында эшләүчеләр катнашында 40 җинаять теркәлгән. Аларга карата кузгатылган 10 эш хәзер судта карала. В числе этих лиц, следователь МВД, адвокат. Исемлектә Эчке эшләр министрлыгында эшләүче тикшерүче, адвокат, 5 сайлау комиссиясе әгъзасы, 1 депутат, 2 район башлыгы бар. Казанның Киров һәм Мәскәү районнары хакимияте башлыгы вәкаләтләреннән арттырып файдаланган Миронов эше тикшерелеп бетте. Хәзер шикләнелүче һәм аны яклаучылар материаллар белән таныша. Республика прокуроры сүзләренчә, вазыйфаи затлар белән бәйле җинаятләрдә 2 атна сайын яңа нечкәлекләр ачыклана тора. Шуңа ул тикшерү барышында шикләнелүчеләрне яклап чыгучыларның гамәленә тискәре бәя бирде. Бу драма театрының баш режиссерын тоткарлауга, театр әһелләре, элекеге Тукай районы башлыгын тоткарлауга муниципаль депутатлар каршы чыккан иде. Один из депутатов сказал: уважаемые депутаты, я предлагаю прекратить полномочия главы и депутата Совета района Камаева. Депутатларның берсе булай дигән: мин район башлыгы һәм депутат Камаевны вәкаләтләреннән үз теләге белән азат итәргә тәкъдим итәм. Чөнки аның гаебе әле расланмаган, тикшерү дәвам итә дип чыгыш ясый ул. Хәзер Камаев тикшерү белән суд килешүенә имза куеп үз гаебен раслады. Аны яклап чыккан депутатлар бүген миңа нәрсә дип җавап бирде икән? Мондый мисаллар байтак. Республикада ришвәтчелек белән көрәш хезмәте эшчәнлеге нәтиҗәлеген күрсәтә башлады диләр. Кайбер җитәкчеләр үз теләге белән эштән китә, икенчеләре документка кул куйганда аны игътибарлырак укый башлаган. Рүзәл Шарипов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда препаратлар ясаучы даруханалар эшчәнлеге кабаттан җәелдерелә. Соң 14 ел эчендә республикада алар саны 3 тапкырга кимегән. 2010 елда 50 булса, бүген 17 генә. Россиянең кайбер төбәкләрендә берәү дә юк. Татарстан даруларына депутатлар даруханаларда шәхси рецептлар буенча дарулар ясау өчен кайтару турындагы тәкъдимне федераль дәрәҗәдә күтәреп чыккан иде. Хәзер фармацевтика оешмаларының санын арттыру мәсьәләсендә без кузгалган кебек, ләкин яңа проблемалар барлыкка килгән. Ниндиләр? Алия Сабирова материалын карыйк. Исәмсез, мин рецепт белән килгән. Диләрә Булатованың улында стоматит, авыз куышлыгы ялкынсынуыннан интегә. Дәвалану өчен махсус рецепт буенча табиб препарат язган. Әлеге даруханәдә аны фармацевтлар үзләре ясый. Беләбез, монда подделка юклыгын, аптекада әзерләнгәч, үзебезнең аптекада әзерләнгәч, ниндидер начар, зарарлы әйберләр салмыйлар икән беләбез инде. Кулланабыз и файдасын күрәбез. Менә ул дарулар җитештерә торган пункт. Монда хастаханә, клиника һәм сырхауханәләргә препаратлар әзерләп бирәләр. Аларны ясаганда кешенең яше дә, организмының үзенчәлекләре дә исәпкә алына. Әйтик, аллергиясе бармы, юкмы, табиб рецептында барысы да төгәл язылган була. Билгеле, мондый препаратлар илдә күпләп җитештерелми. Шуңа алар гади даруханәләрдә юк та. Үзләренә кирәкле дозировкада микстуралар ясыйбыз, тынычландыра торган балаларга, кичкенә балаларга, өлкән яшьтәгеләргә, онкологически авыртучы кешеләргә без порошоклар ясыйбыз. Махсус рецептлар белән монда көненә ким дигәндә 100 кеше килә. Айына 30 меңгә якын дөнәдә дару чыгаралар. Бүген Татарстанда җитештерү күләмен 3 тапкырга арттыру мөмкинлеге бар ди белгечләр. Әмма табиблар һәр пациентка аерым рецепт язарга ашыкмый, чөнки мәшәкатьле. Әзер даруларны кулай күрәләр. Безнең көчебез җитәрлек. Безнең проблема бар. Им башта беренчесе яшь врачлардан индивидуальный пропислар язырга.
алар күбрәк язса, бездә тагын да күбрәк булыр ие. Бик күп сорау дарулар буенча бара балалар өчен. Татарстанда бүген препаратлар чыгаручы даруханәләр 17. Алар саны буенча без Мәскәү, Санкт-Петербург, Красноярскидан гына калышабыз. Кайбер төбәкләрдә берәүдә юк. Күбесе 2010 елдан соң яңа канун кабул ителгәч ябыла башлый. Берничә ел элек депутат Айрат Фәрәхов аларның эшен кабаттан җәелдерү мәсьәләсен федераль дәрәҗәдә күтәреп чыккан иде. Дару җитештерү һәрбер субъектта булырга тиеш. Татарстанда әйбәт сакланды, һәм аның персонал эшләй, табиблар белән күбрәк эшләү кирәк. Үзебезгә дә рецепт язарга тиеш алар. Безнең аптеклар элекке вакытта күбрәк, шул закон булмагач, күбесе ябылды, кешеләр дә эшләргә булмады. Но без аларны барыбер поддержка ясадык, yapmadık. Вот 17 аптекны калдырдык. Хәзер без үзебезнең Тихорецкида бер зур производственная аптека төзедек. Закон кабул ителгәнгә инде 2 ел. Яңа канун белән бурычлар да өстәлә. Хәзер мондый даруханәләр эшен җәелдерүдән тыш халык белән дә эшләү кирәк. Чөнки табиблар рецептлар язмау бер проблема булса, пациентларның да хәбәрдарлыгы җитми. Алия Сабирова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Республикада бүген төнле һәм иртәгә буран булачак, юлларда бозлау көтелә. Татарстанның көнчыгыш төбәкләрендә туман булу ихтимал, төнле һәм иртән кар, пыскып яңгыр да яварга мөмкин. Җилнең тизлеге секундына 14 метрга җитәчәк. Һава температурасы көндез -2, кич -7 градуска кадәр төшә. Казаннан 250 егет бүген армияга китте. Патриот пунктынан солдатларны Көньяк хәрби округына озаттылар. Кырымда алар десантчы, кыры җир һәм һава космик оборона гаскәрләрендә хезмәт итәчәк. Көзге чакырылыш 1 октябрьдә башланган иде. Шул вакыт эчендә республикадан армия хезмәтенә 2500 егетне озатканнар. Эш хәрби эшелон формалаштырылган. Чакырылыш 31 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Колледждан соң мин эшкә кирдем. Әзрәк эшләп алдым да, миңа менә повестка бирделәр. Һәм мин инде уйладым, фикерләдем, менә армиягә барып кайтырга кирәк дип. Бүтән егетләр инде анда барып кайтырга тиеш. Чөнки дисциплина уяна. Барыбер әзрәк дулкынланам инде. Но килгәч карыйм, беләм, что нормально справлюсь инде. Бабай белән әти армиядан барып килделәр. Мин дә шулардан калмыйм инде. Служба в армии для вас это важный этап в жизни. Армия хезмәте сезнең гомерегездә мөһим этап. Яхшы тормыш мәктәбен үтеп, шын дуслар табып, физик һәм рухи яктан ныгып кайтачаксыз. Армия көч, кыюлык бирәчәк. Армия прибавит вам сил, мужества. Бүген Рөстәм Миңнеханов Идел-Бу федераль округына кергән төбәкләрнең иҗтимагый, сәяси һәм социаль-икътисади үсеш мәсьәләләренә багышланган җыелышта катнашты. Аны видеолемтәш Россия президентының округтагы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров үткәрә. Төп темаларның берсе киләсе елга бердәм тавыш бирү көненә әзерлек. Анда 3 төбәк башлыгы сайланачак. Татарстан, Чувашия һәм Пермь краеныкы. Шулай ук СВОда катнашучылар һәм аларның гаиләләренә ярдәм мәсьәләсе аерым карала. Россия президентының 14 илкүләм проекты да игътибар үзәгендә. Киләсе елдан аларга 5 өстәлә. Игорь Комаров төбәк башлыкларына яву сезонын авариясыз уздыру өчен чара күрергә кирәклеген дә искәртте. Бүген Рөстәм Миңнеханов Казан авиация заводына барды. Россиянең сәнәгать һәм сәүдә министры урынбасары Олег Бочаров һәм Ростех корпорациясының авиация комплексы директоры Анатолий Сердюков белән алар предприятияны яңарту барышы белән таныша. Хәзер биредә зур төзелеш бара. Цехларны техник яктан җиһазландыралар. Аларны карап чыккач Рөстәм Миңнеханов Туполев җәмгыятенең директорлар советы утырышын уздырды. Җыелышта төзелеш мәсьәләләре белән бер рәттән Ту-204 самолетын җитештерү һәм заводка кадрлар җәлеп итү хакында сөйләшәләр. Бу яңа җитәкчелек алдына куелган төп бурычлар. Исегезгә төшерәбез, бер атна элек авиация заводында директор алышында. Бүгенге утырыш яңа составта беренчесе. Соңгы 10 ел җитәкче булган Николай Савицкий бүген Татарстанның ат казанган машина төзүчесе дигән мактаулы исемгә лаек булды. Татарстан рәисенең җәзаларны үтәтү федераль хезмәте директоры Аркадий Гостев белән очрашты. Алар хезмәттәшлек буенча фикер алыша. Әйтик, хөкем ителгәннәрнең иреккә чыккач, җәмгыятькә социаль яраклашу һәм аларны тернәкләндерү турында сөйләшәләр. Шулай ук төзәтү учреждениеләрендә җитештерү цехларын арттыру хакында сүз барды. Казанда төзелүче яңа изолятор буенча да фикер алыштылар. Очрашуда Аркадий Гостев Рөстәм Миңнехановка федераль хезмәтнең мактау кагазын тапшырды.
Металл эшкәртү тармакларына кадрлар җитмәй, предприятиеләр станокларның яртысыннан артыгы тузган. Бүгін Казанда башланган темп дигән форумда шушы проблемалар хакында фикер алыштылар. Монда Россия һәм Беларусиның 100 компаниясе катнаша. Һәрбер сүзләрендә сылатыран станокларны алып килгән, кайберләрен тулысынча үзебездә җитештерәләр, калганнары чит илдән. Татарстанда станоклар ясау үзәге барлыкка килерме? Белгечләр фикерен Инзилә Хөсәйнова тыңлады. Робот детально ала полкадан куя тискига. Белгечләргә эш барышын күзәтеп һәм көйләп кенә торасы калган барлык хезмәтне робот башкара. Татарстанда җитештерелә торган фрезерлау станогының төп үзенчәлеге шунда. Монда бөтен эш автоматлаштырылган. Аның ярдәмендә тимер эшкәртәләр. Шундый станок белән бер 7-8 станок булса, бер кеше дә эшли ала. Белгечләр җитмәсә дә, безнең роботлар кеше хезмәтен алмаштыра. Санкт-Петербургтан килгән компания хезмәт базарында әле 5 кенә ел эшли. Менә бу станокны Кытайдан алганнар. Ул тимерне буяу, тутыктан чистарту өчен кулланыла. Аңа Антарктидада да ихтыяҗ бар икән. Бу кечкенә, либо наоборот бик зур металл булса, без аларны спокойно чистартабыз, корабыз, һәм можно как раз таки лазерный сварка белән дә эшкәртергә. Казан Эксподагы күргәзмәдә үз эшләнмәләрен Россиянең 24 төбәгеннән килгән предприятие тәкъдим итә. Хәзер Татарстанда станоклар җитештерү белән 7 компания шөгыльләнә. Быел гына 500-ны чыгарганнар. 2027 елга кадәр җитештерү күләмен 5 тапкырга арттыру максаты куелган. Ил буенча завод предприятиеләрдәге станокларның күбесе чит илнеке. Аларның да яртысы инде тузган. Шуңа күрә хәзер импортка алмаш булдыру зарур диләр. Кирәк импортта алмаштыру. Сүзләр күп, эш әз. Шунарга вакыт килде. Шул вакытта бик әйбәт шанс бар безгә әйбәт эшләргә. Особенно яшь кешегә. Яңа станоклар барлыкка килгән очракта да тагын бер проблема кала. Аларда эшли белүчеләр кирәк. У нас сегодня есть подготовка по этим отраслям. Хәзер бездә кадрларны урта белем бирү учреждениеләрендә, колледжларда әзерлиләр. Шулай ук энергетик университеты, Казанның авиация институты да инженер-технолог белгечлекләрне укыта. Ләкин шушы юнәлеш буенча гына эшләүче уку йортлары юк. Специалистов, которые здесь нужны. Җайланмаларны җитештерү бер хәл, аларга ихтыяҗ булырга тиеш диләр. Шуңа күрә хәзер станоклар ясау буенча махсус үзәк булдырырга телиләр. Ул Татарстанда барлыкка килергә мөмкин. Шул рәвешле бездә җитештерелгән җайланмаларны башка төбәкләрдә дә тәкъдим итеп булачак. Мы сможем в первую очередь предлагать нашим компаниям производственным. Без компанияләргә Россия һәм Беларусиядә җыела торган станокларны тәкъдим итә алачакбыз. Әкрен генә Кытайдан кертелгән җайланмаларга алмашка да үзебезнекеләрне җитештерә булачак. Форум 6 декабрьгә кадәр эшләячәк. Күргәзмәдән кала сессияләрдә уза, кунаклар үзара тәҗрибә уртаклаша. Инзилә Хөсәйнова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Казанда дәүләт учреждениеләрен социаль челтәрләрен нәтиҗәле алып баручыларны ачыкладылар. Мәдәният, мәгариф, спорт һәм яшьләр сәясәт өлкәләрендә эшләүчеләр иң яхшылар дип табылды. Цифр һәм технологиялар алга киткән чорда нәкъ шушы төркемнәр халык һәм дәүләт арасындагы элемтәне булдыра дип белгечләр. Алар да учреждениеләрнең эшчәнлеге хакында гына сөйләп калмыйлар. Халыктан килгән гозурларны, сорауларны кабул итәләр. Төрле мәсьәләләрне хәл итү юлларын эзлиләр. Татарстан социаль челтәрләрдә шуны пабликлар саны буенча алдынгы. Бездә 6800 төркем бар, аларны 3 миллионнан артык кеше карап бара. Күбесенчә без төшерәбез ярышларны. Безнеңчә нык мотивирует и самих спортсменов, аларның әти-әниләрен һәм бүтән балаларны тоже. Заниматься спортом. Взаимодействие через социальные сети. Социаль челтәрләр аша халык белән элемтәдә булып, аларның проблемаларын хәл итәргә тырышабыз. Кешеләр хастаханәгә килеп төрле табиблар, шәфкать туташларына әлегә дурфалары да очрый. Барысы хакында да шушы төркемнәргә яза алалар. Без һәрбер мөрәҗәгатьне карап барабыз. Гасырга тиң гомер юлы. Октаныш районы Күҗәке авылында яшәүче Нурфика Абдуллинага 100 яшь булды. Ул Бөек Ватан сугышы ветераны, гомере буе кешеләр сәламәтлеген кайгырта, фельдшер булып эшләгән. Бүген исә авылдашлары, балалары хөрмәтендә гомер итүче Агаби ул. Ветераны 100 яшьлек юбилее белән барлык якыннары район җитәкчелеге тәбрик итте. Владимир Путин белән Рөстәм Миңнехановның котлауларын җиткерделәр. Аларга Гөлназ Гыниятова да кушыла. Туган көне белән, юбилеем белән, 100 яшьлегең белән. Барлык матур теләкләр, котлау сүзләре дә аның өчен. 100 яшен түгәрәкләгән Нурфика апага хөрмәтнең иң зурысы якыннарыннан, балалары, оныкларыннан. Тармак ветеранын бүгенге хезмәттәшләре дә котлый. Бер гасыр гомер, шундый исем кеш тормыш,
Ул никадәр күп файда китерә. Шулай бит кешеләр файдасына, гомумән ил файдасына. Яшьлеге бик ватан сугышы елларына туры килгән кызның язмышы җиңеләрдән булмый. Күп кенә яралы солдатларның гомерен саклап калуда аның роле зур. Сугыштан соң да кешеләр сәламәтлеген кайгыртып яши ул. 77 елга хәтле әнкәй шушында күҗәкә дә эшләде инде. Аңынча хәтле уряды, умәнәй, адай, буранчы, күҗәкә, менә шуларга ул ярдәм ит. Шунда ниткән иде жүргән. Бер гасырлык гомер бәйрәме белән Нурфика Абдуллинаны республика рәисе дә социаль челтәр аша тәбрикләде. Ул яшьләр өчен ныклык һәм батырлык үрнәге, сәламәтлек телим. Якыннарыгыз белән бергә бәхет күреп яшәгез дип язган Рөстәм Миннеханов. Нурфика бине туган көне белән котларга Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина район җитәкчелеге дә килде. Сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең тормышыгыз безгә бик зур пример була инде. Бик сез безгә кирәк. Азнакай районында туган Нурфика Абдуллина медицина училищесын тәмамлап Күҗәкә авылына эшкә билгеләнә. 1943 елда хәрби хезмәткә китә. Дәһшәтле сугыш елларында Нурфика Казандагы эвакуация госпиталендә шәфкать туташы булып эшли. 1949 елда гына демобилизацияләнә. Һәм шул вакыттан алып лаеклы ялга чыкканчы авылда фельдшер була ул. Беләк кадәр булмасын дөнҗеләргә дә уш акыл көч куәт сәламәтлек тигезлек. Главный балалар белән куанып яшәргә ястын. Бүген Нурфика апа 5 баласы һәм 7 оныгының кадер хөрмәтендә бәхетле картлык кичерә. Актаныштан Гөлназ Гыният ва Регина Салахова, Яңа гасыр каналы. Бүген Болгар радиосында хезмәттәшләребез өчен үзенчәлекле көн. Алар яңача эшли башлады. Хәзер студиядә күренешләрне тамашачылар югары сыйфатта карыйлар. Моның өчен Full HD форматындагы камералар урнаштыралар. Яңа техника ярдәмендә тәүлек әйләнәсе студиядә барган тапшыруларны сайт аша онлайн күрсәтү мөмкинлеге бар. Шул рәвешле 2024 ел ТНВ Милли медиа холдингындагы радионы яңа баскычка күтәрде. Лиана Бәхтиева репортажы. Бүген Болгар радиосы хезмәткәрләренең эш көне бәйрәмчә башланды. Студиядәге үзгәреш һәрберсенә йогынты ясаган. Көндәлек эфирларны һәм сәхнәдәш тапшыруын алып баручы Айгөл Хайруллина эфирга яңа форматта беренче булып чыкты. Әзерләнгән, иртән торып бизәнгән, яңа күлмәк кигән, чөнки хәзер аны тыңлаучылар телевидение тамашачысы кебек үк экраннан күзәтә. Кемнеңдер игътибары астында булу һәм сиңа миллионлаган күз карап торуы әлбәттә бераз гына уйландыра. Чөнки хәрәкәтләреңне барлыйсың, елмаюыңны, билгеле күңелсез кыяфәттә Болгар радиосы студиясендә утыру ул бернинди кысаларга да сыймый. Болгар радиосын элек тә сайт аша онлайн карап була иде. Бүгеннән сыйфаты яхшырды, мөмкинлекләре артты. 4 камера тәүлек әйләнәсе Full HD форматында эшли. Видеокамералар автоматлаштырылган, алар белән идарә итәр өчен махсус белгечләр кирәк түгел. Камералар эмоцияләр, тавыш һәм хәрәкәтләргә игътибар итә. Мәсәлән, мин елмайсам, тавышымны көчәйтебрәк сөйләсәм, тамашачыга камералар мине якынайтып күрсәтәчәк. Кайтаралмам инде, кайтаралмам. Синең миңа гашык карашың. Яңартылган студиянең беренче кунагы Татарстанның халык артисты Вадим Захаров ул заманча техниканың мөмкинлекләрен билгеләп үтте. Сине кеше тыңлап кына калмый, камералар булгач инде күрәләр, сине күзәтәләр, артык движение да ясарга да шиктер куркыткан шикелле. Но миңа шады. Радионы карап була торган итү замана таләбе. Бу тамашачыларның санын арттырырга һәм яшьрәк аудиторияны җәлеп итәргә мөмкинлек бирә ди җитәкчелек. Нәкъ 1 ел элек радио концепцияны үзгәртте. Яшәрде һәм үзләрен тыңлаучылар категориясен 35 яшькә төшерде. Контент шулай киң аудитория өчен әзерләнә. Бу исә реклама бирүчеләрне кызыксындырган. Беренче чиратта бүтән техник базаны карап чыгу булды. Менә нәрсә эшләргә кирәк, үзгә нәрсәне яңартырга кирәк. Бу алып баручылар өчен дә бер зур җаваплылык. Әлеге тапшырулар яздырылып барыла һәм кемдер инде мәсәлән үзенең яраткан тапшыруын каралмыйча калган икән, радионың сайтына, шулай ук социаль челтәрләренә дә урнаштырачакбыз. 2024 ТНВ өчен үзгәрешләргә бай ел булды. Октябрь аенда Монзара тапшыруы яңа форматта чыга башлады. Аңарчы рус редакциясе яңарган иде. 2 сәгать буе белгечләр белән әңгәмә коралар, ашарга пешерәләр, спорт белән шөгыльләнәләр. Болгар радиосында чыгучы иртәнге чәй тапшыруы хезмәткәрләре белән элемтәгә керә. Атна җырын җырлыйлар. Сентябрь аенда ТНВда яңа виртуаль студия ачылды. Зур декорацияләргә алмашка IT технологияләр килде. Аудитория белән бәйләнеш үсәчәк, аудитория белән мөнәсәбәтләр үсәчәк. Менә бу иң төгәйбер. Һәм әлбәттә моны кабатларга кирәк. Бөтен менә бу эш ул иң беренче татар телен, татар фикерен һәм менә татар мәдәниятен саклап, үстереп
киләчәккә алып барырга тиеш. Киләсе елга да план зур, ясалма интеллект белән дуслашу. Шулай ук эфирларны турыдан-туры трансляция вакытында тәрҗемә итеп, социаль челтәрләрдә мәгълүматны тарату мөмкинлеге булачак. Леонид Вехтиев, Алмаз Заядинов, Яңа гасыр каналы. Хәзер реклама, аннары Рәдис Гарипов һава торышы турында сөйләр, ә мин сезнең белән сау булышам. Говорят, под Новый год случаются чудеса. Волшебные скидки в жилом комплексе «Алтын-Яр» до 700 тысяч рублей. «Алтын-Яр» – счастье быть дома. Звоните 216 68 68. Алсу Маликованың банкетлар залы зур чаралар, күркәм затлы мәҗлесләр үткәрү өчен менә дигән урын. Хәләл мул табын, киң якты зал, кәләшләр өчен нәфис никах күлмәкләре. Сезнең чарагыз ышанычлы кулларда. Экспертная диагностика. МРТ, УЗИ, маммография. Millennium Clinic. Больше, чем лечение. Hürmetli Мәскәүлеләр, 11 һәм 12 декабрьдә Тинчурин театры Мәскәүдә. Театр мимики и жесты бинасында булачак спектакльләребезгә рәхим итегез. Вкладывайте свои сбережения по нормам ислама. Халяльные доходы. Накопите на хадж, на пенсию, на будущее детей. Приумножьте свои средства вместе с Амаль. С 1 по 15 декабря недели халяль. Скидки до 38%. Колбаса халяль, сервелат 200 граммов, 189 рублей. Все самое выгодное в приложении. Лента. Как бы не было зимы. Тогда бы на каникулах не встретились мы. А мы точно встретимся в детских оздоровительных лагерях компании «Татнефть». Со 2 по 8 января солнечный, чайка, факел и юбилейный. Профильные программы, мастер-классы, спорт, бассейн, зимние забавы и яркое праздничное настроение. Окружаем заботой беззаботное детство. Продсклад «Победа». Макароны Мальтальятти 69,90. Томатная паста помидорка 139,90. Иң көчле батырлар Татарстан чемпионатында. Көрәшчеләребез өчен җан атыйк. Кадерле тамашачылар, 2024 елның 13, 14 һәм 15 декабрендә Камал театрында Моң патша бикәсе турында Әлфия Афзалова «Мәңгелек юл» музыкаль спектакленең премьерасы. Режиссер Айдар Жаббаров. Билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Не плати за подписку больше, чем тебе нужно. Выбирай удобный срок продления. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Республика аша салкын атмосфера фронты узачак. Температура түбәнәя, хәзер тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Данил Мастер күңелегез теләгән корпус җиһазларын җитештерәм. Декабрь аенда гына кухня гарнитурына заказ биргәндә юдыргыч, әшкафка шалбар илгече бүләккә. Тулырак мәгълүматны Казандагы 267-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча, Арча Балташ Яшел үзәндә болытлы, явым-төшемсез, көндез 2-3 градус, төнлә 8-10 градус салкын. Буа Кама тамагы һәм Тәтештә болытлы, явым-төшем көтелмәй, температура көндез 2-3 градус, төнлә 6-8 градус салкын. Чистай Мамадыш һәм Яңа Чишмәдә дә болытлы, урыны белән кар һәм җепшек кар. Температура көндез -1-2, төнлә -6-8 градус. Ярчаллы, Әгерҗе һәм Актанышта болытлы, урыны белән аяза, барлык районнарда диярлек җепшек кар фаразлана. Температура көндез -2, төнлә -7-8 градус. Әлмәт, Лениногорск һәм Урыссуда болытлы, кар явачак. Температура көндез 2-4 градус, төнлә 6-8 градус салкын. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә суыта, Зиядә көндез -2 градус, төнлә -8 градус. Болытлы булачак, явым-төшем көтелмәй. Болгарда да болытлы, явым-төшемсез, температура көндез -2, төнлә -5. Алабугада болытлы, җепшек кар, көндез 2, төнлә 8 градус салкын.
Qozanda bulutlu, yağım-төшемсез булачак. Көндіз 2 градус, төнлә 6 градус салқын. Атмосфера басымы югары ул Төркемеш баганасының 770 мм тәшкил итәчәк. Жел төньяк көнбатыштан секундына 4 метр чамасы, дымлылык 72%, магнит кыры тыныч. Әлегә шулар сезнең белән студиядә Рәдис Гарипов идем. Җылырак киенегез, авырмагыз. Уңышлар юлдаш булсын сезгә.